Білім күніне оқушыларға зор бөлек. Актаныш районының Шегене ауылында яңа мәктеп ашылды. Хәзер балалар күрше ауылға бару үшін мәктеп автобусының келгенін күтіп тұрмыйлар. Үйлерінен туп-туры яңа матур мәктепке yol ала. Толарақ келесі репортажда. Яңа мәктәптә 15 бала башлангыч сыйныфта укыячак, 15 нәни бала бирегә бакчага йөри. Шигәнә авыл халкы элек-электән мәгърифәткә тартылган. 1919 елда биредә Актаныш районында беренчеләрдән булып мәктәп ачыла. Шуннан бирле балалар белемне туган авылларында алган. Иң мөһиме монда күреп торасыз 30 бала бар. Башлангычта 15 бала, балалар бакчасында 15 бала, киләчәктә ул күпме артуга таба бара. Бик рәхмәтлебез үзебезнең беренче президентыбызга, Интибар Шәриф Шәймиевка, бүгенге президентыбызга Рөстәм Нургалиевичка, шуннан да республикабыз менә шундый матур адымнар ясау, аларның зур эше бөтен ил күләменә мисал итеп. Шигәнәдә яңа мәктәп төзелү фаҗига килеп чыгу белән бәйле. 1980 елда салынган агач бинада узган елның майында янгын чыга. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов күрсәтмәсе белән янган мәктәп урынына тиз арада яңасының проектын әзерлиләр. Шул көннән башлап әлеге урында кызу төзелеш эшләре башлана. ПМК оешмасы төзүчеләре 2 катлы заманча якты иркен бинаны тиз сафка бастырган. Менә шушы здание фәлән еллар буе файда китерсен Шигәнә халкына, алар шуңа өметләнеп, укытучылар, зур балалар үстерсеннәр, ныклы белем биреп. Әйтеп иттегез бит әле 47 миллионга төшкән. 15 укучы, 15 балалар бакчасындагы балалар. Бер балага туры килә, исәпләгез әле 1 600 000. Ничек итеп ярдәм итә? Бана исәп калдыра кирәк. Узган уку елында Шигәнә авылы балалары Актаныштагы беренче мәктәпкә йөреп укыган. Авылда мәктәпнең бетмәвенә ата-аналар аеруча сөенә. Соңгы елларда Шигәнәдә яшь гаиләләр арткан, балалар тууда ишәя. Харис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.